Созвездие йылдызлык лагері яңа сменаға келушілеріні қабыл ите. Ашылыш Россия һәм Татарстан гимннарын башкарудан башланды. Бу айда 127 бала ял итәчәк. Ашылыш арасына мотор концерт программасы да әзерләп өлгергәннәр. Балалар ялы лагерь тормышы район җитәкчелегенең дә игътибар үзәгендә. Желаю хорошего отдыха, веселитесь, дружите, играйте, наберите сил, чтобы к 1 сентября вы пришли с новыми силами и, конечно, там показали во время учебы хороший результат. Созвездие җәйге лагерында 4 смена эшләячәк. Быел лагерь балаларны кайбер үзгәрешләр белән каршы алган. Бу смена тулысынча гаилә елына багышлана. Һәр отряд үзе бер гаилә булып уешкан. Вожатые у нас именно вот что хранят домашний очаг. Они называются мама, папа. То есть у нас большая семья, которая принимает 127 человек. Зәринә Латыпова биредә 6-нчы җәен уздыра. Елдан ел яңа танышулар, лагерь бары күңелле хатирәләр генә калдырады ул. Тут все прикольно. Особенно нравится природа и вожатые. Тут у нас проходит очень прикольные мероприятия. Смотрим кино, очень веселые дискотеки и дети. Ял вакыты һәрвакыт саф һавада оештырыла. Көн дәвамында малай кызлар спорт ярышларында көч сынаша, төрле уен бәйгеләрдә катнаша, бию кичәләрендә күңел ача. Әйдәманнар егет кызларның һәр көнен бәйрәм рухында файдалы итеп уздырырга тырыша. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.